Исәмәт авылында урнашкан балалар һәм яшь үсмерләр социаль приют бүлекчәсе хезмәткәрләре үзләренең хезмәттәше Фәнүзә Мәлих кызы Галлямованы 50 яшьлек күркәм юбилей уңаеннан ихлас күңелдән котлыйлар. Юбилярыбыз Фәнүзә Мәлих кызы Галлямова 1971 елның 21 апрелендә Илеш районы Исәмәт авылында Ишле гаиләдә 4-нче бала булып дөньяга килгән. 1978 елда Исәмәт урта мәктәбенә укырга кергән. Мәктәпне тик яхшы билгеләрне генә тәмамлагач, укуын Уфадагы механика технологик техникумында дәвам иткән. Кулына диплом алгач, 1991 елда үзебезнең Илеш районындагы икмәк пешерү комбинатына технолог һөнәре буенча хезмәт юлын башлаган. Биредәге тырыш, намуслы, фидакар хезмәте бик күп мактау грамоталар белән билгеләнә. 1998 елда Фәнүзә яшьлек мәхәббәте үзебезнең авыл егете Ленарга кияүгә чыга. Яшь парларның бер артлы мәхәббәт җимешләре. Уллары Илнар, игезәк кызлары Ленара һәм Илнара туалар. Бүгенге көндә уллары Илнар Иваново шәһәрендә һава десант гаскәрләрендә хезмәт итә. Игезәк кызлары Бөре шәһәренең Башкорт дәүләт университетының 3-нче курсында белем алалар. Кызлары да үзләренә охшап, тырышып укыйлар. Тормыш иптәше Ленар Себер якларында вахта усулы белән эшләп йөри. Безнең юбилярыбыз гаиләсендә ышанычлы, тугры тормыш иптәше, үрнәкле, яраткан әни дә ул. Балалар өчен абруйлы, киңәшче, ныклы, терәк таяныч ул. Тормыш иптәше авырып киткән чакларда бик күп көчен салып, аны аякка бастырды, терелтте. Игезәк кызларын үстергәндә дә бик күп йокысыз төннәр үткәрде ул. Авырлыкларга баш имәде. Һәр вакыт уңганлыгы, булганлыгы белән аерылып торды. Яшәгән йорттан балкытып яши, чисталыкта, пөхтәлектә тота. Күзләренең явын алырдай чәчкәләр үстерә. Теленне йотарлык аш-сулар, камыр ризыклары пешереп сыйлый. Җыр-моңга да гашыйк кеше ул. Фәнүзә 2014 елдан башлап 2019 елга кадәр мәктәп ашханасында пешекче булып эшли. Ул пешергән ашларны балалар бик яратып башлыйлар. Мәктәптә эшләгән дәврендә акыллы, ярдәмчел, саф күңелле, гадел, кешелекле булган өчен аны яраталар, хөрмәт итәләр. Бүгенге көндә юбилярыбыз безнең белән бергә Исәмәт авылындагы социаль приютта эшли. Үзенең тырыш, уңган, чиста һәм эш сөяр булган өчен хезмәттәшләренең ихтирамын яулый. Ул эшләгән ашхана бездә һәр вакытта да табак-савытлар чиста итеп юылган. Бар җирдә дә тәртип хөкем сүрә. Хөрмәтле Фәнүзә Мәлих кызы, сезне күркәм гомер бәйрәмегез белән тәбрикләп, иң изге, якты, матур теләкләребезне юллыйбыз. Туар таңнарыгыз тыныч, сәламәтлегегез ныклы, гомерегез бәхетле, бәхетегез гомерле булсын. Киләчәк көннәрегездә дә сөекле тормыш иптәшегез Ленар белән бергә балаларыгызның куанычында кайгы-хәсрәтсез гомер кичерүеңне телибез. Син җирдәге һәр нәрсәгә гашыйк, гашыйк таңга, зәңгәр кичләргә. Син яшисең шундый матурлыкка, тагын матур бер ям өстәргә. Бүген синең гомер мизгелеңнең матур бәйрәме. Хатын-кызның акыл туплаган асыл иң күркәм чоры. Киләчәктә дә без сиңа җан тынычлыгы, яңадан-яңа куанычлар, мул тормыш телибез. Әрнү сагыш белмә, гел шулай чибәр бул, изге дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп яшә. 50 яшың ишек каккач, мендем димә гомер турына. Яшьлек дәрте тулы йолдызлар, сибелсеннәр күңел турына.
ак бәхетләр сиңа юлдаш булсын, күтәренке булсын күңелең. Саулык, бәхет, куанычта гына гөрләп үтсен бөтен гомерең. Җан рәхәте бирсен Ходай сиңа, тән сихәте бирсен гомергә. Яннарыңда булсын пар канатың, балаларың тормыш гөлләрең. Юбилейгыз белән тәбрикләп, киләчәктә гаилә шатлыгы, балаларыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен тоеп, бәхетле озын гомер телибез. Киләчәгең җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын. Гел шулай елмаеп, кешеләрне сөендереп яшә. Һәр яңа көн бәхет алып килсен. Алсу таңнар күмсен шатлыкка. Яшәү дәрте янсын йөрәгеңдә. Картаярга һич тә ашыкма. Булсын ул илле, тулсын ул илле. Бәхет бизәсен якты күңелеңне. Яшәү ялкының сүнә белмәсен. Җырлап каршы ал тагын иллене. Иң изге теләкләр белән Исәмәт авылындагы социаль приют бүлекчәсе коллективы. Хөрмәтле Фәнүзә Мәлих кызы, матур гомер бәйрәмегез котлы булсын. Хезмәттәшләрегезнең шушы хатта юллаган бар теләкләре дә кабул булсын. Киләчәктә сезне тагын да зуррак юбилейлар көтеп торсын. Сәламәтлек, бетмәс төкәнмәс шатлыклар сезгә. Хат авторлары сезгә бүлеккә сөйләгән иң матур җырларның берсе бүген тик сезнең өчен яңгырый. Yok yok